Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламе Балакова шәһәренә аша. Бүген үзенең 65 яшьлек матур юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Сулейманов Рөстәм Абдурахман улы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Наҗия Исхаковна, кызы Гөлшат, тормыш иптәше Ринат, кызы Алсу, тормыш иптәше Ринат, оныклары Аделина, Алмаз, Эмиль, Динияр, Амир һәм барча туганнары да котлыйлар. 65 ел элек гаҗәеп матур табигать кочагында урнашкан Иске Кулатка районы Усть-Кулатка авылында гаиләдә иң өлкән уллары булып безнең газиз кешебез туган. Үзеннән соң туган сеңлесе һәм инесенә ул гомере буе киләчәктә терәк һәм өлкән үрнәк булып тора. Авыл мәктәбен тәмамлап, Пугачев шәһәренең Милли оратор техникумында белем ала. Аннары илебез алдында булган хәрби бурычын Мәскәү шәһәрендә үтәп, янәдән туган авылына кайта. Анда ул үзенең хезмәт юлын башлап җибәрә. Шул чак авылга юллама буенча яшь фельдшер, безнең булачак әниебез килгән була. Бу яшь кешеләр бик тиз ара бер-берсен яратып, очраша башлыйлар. Һәм 1979 елны алар үз гаиләләрен корып җибәрәләр. Бер елдан соң дөньяга кызлары Гөлшат туа. Авылда бары 4 ел гына яшәгәч, алар зур өметләр баглап Балакова шәһәренә күчеп китәләр. 1985 елны кабат олы бүләк буларак аларның икенче кызлары Алсу да дөньяга аваз сала. Әтиебез шәһәрдә Балакова атом станциясенә эшкә урнаша һәм шунда лайыклы ялга чыкканча эшләп килә. Намуслы хезмәте өчен атом энергетикасы ветераны исеменә лаек була. Күп бүләкләр һәм грамоталар белән бүләкләнә. Әни белән исә алар 41 ел тату гомер кичерәләр. Туганнарына бик күп ярдәм итәләр. Әти бик йомшак күңелле кеше безнең. Гомере буе бар кешегә дә ярдәм итәргә ашыга. Гомер агышында кешел сынала диләр. Әйе, шын ират итеп үстергән сөекле кайнанама һәм кайнатама да мин бүген рәхмәт сүзләре әйтүдән башлап китәр идем бу язмамны. Миңа Ходай олы бүләк ясаган, ышанычлы ир, балаларыма шын әти бүләк иткән. Гомер узу кыр аркылы үтү түгел. Рөстәмем гаиләдә иң өлкәне булган. Шунлыктан без әти-әниләр янынан чыгып тормышны бер кашыктан башлап киттек. Шөкер, барын да булдырды ул. Өй салды, кызлар тудырды. Бер кайчанда мин башымны ватмадым. Кайдан алырбыз, кайдан табырбыз дип. Рөстәмемнең яраткан сүзләре бар. Сау булыйк, калганын Ходай бирер. Шул сүзләргә мин дә күндем. Мин белә идем. Нинди генә киртәләр очраса да ышанычлы җилкәләр артында без. Шөкер, балаларыбыз үсеп җитте. Инде әби бабай исемен йөртергә дә Ходай мөмкинлек бирде. Мин аның белән нык горурланам һәм бүген матур тормышым өчен рәхмәт укыйм. Синнән башка бер кемне дә ярата алмам инде. Кереп урнаштың йөрәккә, җибәрә алмам инде. Тормыштан бәхет көтәмен, тик синең белән бергә. Йөрәгемдәге моңнарым агыла бөтен җиргә. Сандугач булып кирдең син язның алсу тагында. Синсез яшәп булмас инде, син бит минем җанымда. Без баланыклары өчен әти җанында кызганмый. Гомер буе барлыкта яшәтер өчен армый-талмый хезмәт итә. Без аның алдында мең бурычлы икәнебезне беләбез. Әти дигән бөек исемне йөртергә санаулылар гына лаеклы. Безнең газизыбыз шундыйлар арасыннан. Бала аныкларың сине үлеп яратабыз һәм һәр вакыт күрешүләрне көтеп тилмереп бетәбез. Бел, синнән дә якынрак һәм кадерлерәк кеше бу дөньяда безнең өчен юк. Бәхет татып, шатлыклар кичереп, безгә карап тик сөенеп кенә яшәсәң иде алда. Туган көнең белән әтиебез. Бүген әти синең туган көнең. Бүген синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп алчы чын күңелдән якты хисләребез бәйләмен. Котлы булсын әти юбилеең, елларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер-хөрмәтләргә, бәхет, шатлыкларга күмелсен. Һәр чак шулай мәрхәмәтле булсын, изгелектә булсын күңелең. Дусларыңның җан җылысын тоеп, үтсен әти синең һәр көнең. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, ак нурларга яшә кыенып. Син ышаныч, терәк безгә әти. Без яшибез сиңа сыенып. Хөрмәтле Рөстәм Абдурахманович, улы юбилеегыз котлы булсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итегез.
Şul kulları süyüp üstürgen мәхәббәт җимешләрен. Әткәй бәгърем кулларыңны сыйпап назлап үбәбез. Озын гомер ак бәхетләр сиңа һаман теләрбез. Озын гомер ак бәхетләр сиңа һаман теләрбез. Алтынга тең кулларыңны басса да тирән эзләр. Шул куллардан да назлырак иркәләр безнеке менәр. Әткәй бәгърем кулларыңны сыйпап назлап үбәбез. Озын гомер ак бәхетләр сиңа һаман теләрбез. Озын гомер ак бәхетләр сиңа һаман теләрбез. Әткәй бәгърем кулларыңны сыйпап назлап үбәбез. Озын гомер ак бәхетләр сиңа һаман теләрбез. Озын гомер ак бәхетләр сиңа һаман